Sağlarmısınız dostlarım? Sizning izgi tilaklaringiz, sizning xayr duolaringiz bilan yuzlarcha shoqirim yo'l o'tib, mag'rur Ural tog'larini keshib, yilg'a ko'llar osha Shilabi ilkasining Arkayim to'yulig'iga kelib yetdim. Qarag'iz ali, beridagi go'zallikni quyosh botishin. Nindi huzurlik, nindi motorlik. Arkayim Türkiy Tatar so'zidan orqa so'zidan olingan. Biride 4000 yıllar ilk burungi sivilizatsiya aryitslari yashagan. Arkayim jirligi hozirgi g'alimlarni, tarixchilarni to'ng qoldira. Biridagi sivilizatsiyaning qo'zanishlari hozirgi kishilarnigina, tarixchilarnigina tugil, ezoteriklarni, shamonlarni ham boshqa kishilarni o'zine jalb etadi. Birida kun sayin turistlar bik ko'p bo'lar, hatto palatkalar bilan yashovchilar da bor. Chunki birida nidir qish energetika borligini to'yasan. Әлеге qozilmalar, әлеге tarixiy shig'anoqlar bilan tanishirga butun mumkinliklar tug'dirilgan. Birida muzey ishli ham әлеге җирлектә to'plangan barcha tarixiy qiymatlar birida qadrlab saqlana. Bu җирлекләрдә бик борынгы заманда диңгез шаулаган, вулканнар аткан һәм борынгы цивилизациянең кадерле ядкарлары. Arkayimлыларның 1000-2000 ләп кеше яшәгән шәһәрләрендә, бу әлеге чор өчен бик зур күрсәткеч. Аларның торак йортлар төзү белүләре дә сокландыра. Алар геометрия кануннарын яхшы белгәннәр. Түгәрәк эченә тигез параметрлы рәвештә 15-20 кеше, ягъни оныктан алып бабасына кадәр бер гаилә коммуна булып яшәүләре билгеле. Аларның шәһәрләренә, әгәр кышлар югарылыгыннан күтәрелеп үстән карасак, бу шәһәрләр тигез, матур таҗлы ромашка чәчәге булып күренә. Хатын-кызлар өчен бик зәвыклы, затлы бизәнү әйберләре дә ясый белгәннәр. Бронза һәм бакырдан төрле кораллар, торак өчен җиһазлар кыя белгәннәр. Бу металларны эшкәртү, кыю өчен махсус югары температуралы мичләр уйлап тапканнар. Шәһәр тормышы белән яшәсәләр дә, төрлекчелек белән дә шөгыльләнгәннәр. Каберлекләрендә атлар тәгәрмәчләре эзләре табылуы бөтенләй сенсация булып тора. Булар барысы да Arkayimлыларның безнең эрага кадәр 2000 ел элек үк яшәгән Грек, Рим, Фарсы империяләре дәрәҗәсендә һәм алардан да иртәрәк, алардан да цивилизациярәк булулары турында сөйли. Менә бу мугҗизалар Arkayim цивилизациясының яңа ачышлары табылуы белән сыкландыруын әле дә дәвам итә. Инде сезнең дә юлларыгыз, кадерле дусларым, шушы якларга барып чыга икән, һич үкенмәссез. Һәм инде форсаттан файдаланып, минем юлдашым булганыгыз өчен, миңа теләгән изге теләкләрегез өчен бик зур рәхмәт. Һәм шундый матур, якты, эчтәлекле, бай хатирәләр белән уртаклашырга насыйп булсын һәммәбезгә дә.